Әдәм ярдан суы. Әдәм суына ағым белән жаңара, шунда яллап жата торган жылан башын бар гомерләрдә дә данлаулы патша Ходай аны таптатып, атып бетергән. Шуңа күрә ул бик данланган. Тәнсез Алла Ходай үзе тәнгә киенеп, ярдан суында шумылдырыла. Эй изге кызган туган Ходай, син бик данлаулы. Әдәмнәрне бузыгыннан жуучы үзе ярдан суында шумыла. Ул үзе кешеләргә охшашлы булып килә. Караңгыда торучыларны жактыртучы Ходай, ул бик данлаулы. Безнең патшаларга куат бирүче, үзенең майланганнарының олылыгын билгеле итүче Ходай кыздан туып шумылырга килә. Без ышанучылар аңа дәшиек. Безнең Алла күк изге берәү дә юк дип. Җимеш китерми торган агач, бавасыз булган әдәм заты, бүген Христос